Сізіңе рахмет. Сахна сенікі? Ярар, рахмет. Тұтып тұрышсың енді, ярар? Ярый. Бұсы да менікі. Зор рахмет. Өзімнің шығышымны дәвам етіп, мәхәббәт турында жырлысы келе. Әлбәтте, мәхәббәт яшәтә. Сіздің үшін Илдар Низамов кие. Рамис Әймәт сүндәрі. Мәхәббәт яшәтә. Айдар Ахмет шын сүндәрі. Рахмет. Bulsa da kundelek yaşata мәхәббәт тау-ташлар җимертә юлını da Күбәләк җиле дә шусы юк исе дә кирәк бит һәркемнән җанына Без көткән мәхәббәт әйтерсең күмәлек куна ул иң гүзәл гөлләргә Канатын кагаулы гөлләрне багаулы гомергә Альбина Панаева. Зор рахмет. Зор рахмет.